Мин бит сине бик күптәннән көтәм. Йөрәгемә учак ягып көтәм. Бүрләрнең тулышканын күреп, елмайган көннән алып көтәм. Күгәрченнең үбешкәнен күреп, оялган көннән алып көтәм. Сагынып көтәм. Җирдән, судан, һавалардан көтәм, авыллардан көтәм, калалардан. Көтәм тизрәк таңнар атканын, көтәм тизрәк кояш батканын. Синең килгәнеңне көтәм, көлгәнеңне көтәм. Кил син миңа. Караңгы төн димә, көндез димә, көз димә, мәшәкатьле чакрымларны үтеп, тиз генә, кил генә. Караңгы төн димәм, көндез димәм, оялчанлык киртәләрен сүтеп, меңнәр арасыннан табырмын, танырмын тиз генә, кил генә. Бу дөньяда синсез бик куркыныч һәм тыныч та түгел. Йокылардан торам, сискәнеп, тыңлап ятам, тәрәз капкачларын ачып ябып, җилләр искәнен. Килер юлың бәлки бик авырдыр, бик ураудыр, шулай да кил. Килер елың бәлки ерактыр, шулай да кил. Бәлки быел шушы минуттыр. Көтү кыен, ә көткәнең килми калса, шуннан да кыены юктыр. Кил.